Күрнекле педагог һәм шарқиятчы, җәмәгать эшлеклесе академик Мирза Мәхмүтов 1926 елның 1 майында Пенза губернасы Саранск өязенең хәзерге Мордовия республикасы Ләмберә районы Алтар авылында туа. Аңа 7 яшь чагында урманчылыкта эшләгән әтисе Исмәгыйль агайның гомере фаҗигале төстә өзелә. Тол әнисе Зәйтүнә апа 3 баланы ялгыз тәрбияли. 1942 ел көзеннән яшь егет Сәмәрканд өлкәсендә тракторчы булып эшли. 1944-49 елларда Фергана, Әстерхан шәһәрләрендәге авиамеханиклар мәктәпләрендә Иркутск хәрби училищесында укый. 1949-50 елларда Азәрбайҗан СССРның Шамхор шәһәрендәге хәрби частьтә авиатехник булып хезмәт итә. 1950-55 елларда Мирза Мәхмүтов Мәскәү хәрби чит телләр институты тыңлаучысы була. Гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнә. 1955 елда армия хезмәтеннән соң гаиләсе белән Казанга күчә, университетта гарәп теле укыта. 1966 елда филология буенча кандидатлык диссертациясе, 72 елда педагогика буенча докторлык диссертациясе яклый. 1958-76 елларда Мирза Мәхмүтов ТССР мәгариф министры булып эшли. Бу чорда республикада гомуми 8 еллык, аннары мәҗбүри урта белем бирүне кертү мәсьәләләре хәл ителә. Укытуның яңа формалары һәм алымнары, эксперименталь программалар кертелә. Министр буларак Мирза Исмәгыйлевич татар урта мәктәбен саклап калу өчен зур көч куя. Авыл мәктәпләрен тәмамлаган яшьләрнең югары белем алу мөмкинлеге турында кайгырта. 1965-70 елларда ул шулай ук Бөтен дөнья тынычлык советы әгъзасы һәм бер үк вакытта 64-76 елларда ЮНЕСКО каршындагы наданлыкны бетерү буенча халыкара консультатив комитет эксперты булып тора. Инглиз, гарәп, төрек, немец телләрендә иркен аралашып, ул халыкара мәйданда үз иленең вәкиле сыйфатында чыгышлар ясый. 1965 елда Мирза Мәхмүтовка Алжирда наданлыкны бетерү программасын эшләргә тәкъдим ителә. Ул ЮНЕСКОның әлеге мәсьәлә белән шөгыльләнүче иң яхшы 10 белгече арасына керә. 1976 елда Мирза Мәхмүтов башлангычында Казанда СССР педагогика фәннәре академиясенең һөнәри техник педагогика фәнни тикшеренү институты оештырыла. 1992 елга кадәр ул аның җитәкчесе була. Ул Россиядә гомуми белем бирү һәм һөнәри мәктәптә проблемалы укытуга нигез салучыларның берсе. Галим 1978 елда СССР педагогика фәннәре академиясе, 1991 елда Россия мәгариф академиясе һәм Татарстан фәннәр академиясе академиге булып сайлана. 1992 елда ул Татарстан Америка төбәк институтын оештыра. 2005 елда әлеге учреждение Казан педагогика институтына кушыла. 1995-2006 елларда Мирза Мәхмүтов Татарстан фәннәр академиясе социаль-икътисади проблемалар институтының баш фәнни хезмәткәре булып эшли. Бер үк вакытта академияның социаль-икътисади һәм хукук фәннәре бүлеге академиге секретаре вазифаларын башкара. Ул 1998 елда Казанда ачылган Россия Ислам университеты, хәзер Россия Ислам институты концепциясын эшләүчеләрнең берсе. Беренче елларда анда филология һәм илне өйрәнү кафедрасы мөдире була. Мирза Мәхмүтов лингвистика һәм педагогика буенча 500-дән артык фәнни эш авторы. Аның проблемалы укыту турындагы монографияләре күп телләргә тәрҗемә ителә. 1993 елда аның редакциясендә Коръәннең татар теленә тәрҗемәсе басыла. Югары казанышлары өчен академикка 1986 елда СССР педагогика фәннәре академиясенең Крупская исемендәге бүләге, 1996 елда Татарстанның фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт бүләге, Татарстанның һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе исемнәре бирелә. 1959-79 елларда ул ТССР Югары Советы депутаты була. Ленин, Октябрь революциясе, 2 хезмәт кызыл байрагы, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары, медальләр белән бүләкләнә. 2005 елда Россиянең иң яхшы кешеләре энциклопедиясенә кертелә. Мирза Мәхмүтов 2008 елның 25 мартында Казанда вафат була.
яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. 2006 елдан даими рәвештә халыкара Мәхмүтов укулары уздырыла. 2017 елда республиканың Мирза Мәхмүтов исемендәге дәүләт бүләге булдырыла. Казандагы 184-нче гимназиягә аның исеме бирелә. 2016 елда Мирза Мәхмүтовның 7 томлык сайланма әсәрләре басылып чыга. Галим исемен мәңгеләштерүгә аның хатыны Диләрә ханым Шакирова зур өлеш кертә.